TMTV. Сәлем дуслар, нихаят кабат күрештек. Хәзер экраннарга хит парадының җиңүчеләре иң затлы җырчылар чыгачак. Затлы дигәннән без җырчыларга гомумән сәхнә кешеләренә сокланып карыйбыз. Алар безгә гади җир кешеләре түгел, илаһи затлар, йолдызлар булып тоела. Кайбер җырчыларны үзебезнең кумирларыбыз дип саныйбыз хәтта. Шуңа күрә аларның җырлары гына түгел, төрле мәсьәләләргә карата фикерләре дә безнең өчен мөһим. Сорау туа. Ә менә ул җырчыларның үзләре кемнәрне үзләре өчен авторитет дип исәпли икән? Тормыш юлында кемнәрнең фикеренә колак салалар, кемнәрнең киңәшенә таяналар икән? Бу юлы хит парад җиңүчеләренең менә шушы серен ачарга тырыштык. Әлеге сораулар белән мин, Гүзәл Зияддинова, җырчыларның күңел җепселәрен тарткалап җавап алдым. Хәзер сезгә дә сөйләрмен. Башлыйк. Хит парадны бу атнада ачып җибәрүче Динара Рәхимова өчен әтисе кечкенә чагыннан ук алыштыргысыз авторитет икән. Бер генә җырчы да, һичбер актер да әтиемнән яхшырак булмаячак. Аның җырлавы, уен коралларында уйнавы минем өчен һәр вакыт үрнәк ди Динара. Кадерле тамашачыларыбыз, сезгә дә тормышында ныклы терәге, иҗатындагы остазы әтисенә дә зур рәхмәтен белдереп, җырчы кызыбыз матур бүләк әзерләгән бит әле. Язмышның бүләге ди бит. Яле карап карыйк. Яшисең торасың сине
Җырчыларыбыз кемне үзләре өчен рухи терәк авторитет дип исәпли. Хит парадның 14нче баскычын яулаган Марат Шәйбәковның җавабы үзенчәлекле булды. Бер генә кешенең дә сүзен игътибарсыз калдырмыйм. Тормыш иптәшем, туганнарым, хәтта чит кешенең төпле сүзенә дә колак салам, тыңлыйм да үземчә эшлим ди ул. Әмма тормышта үз тырышлыгы белән биек үрләр яулаган дусларым минем өчен үрнәк. Авырлыкларга бирешмичә, үз максатыңа ирешү өчен бар көчеңне бирү тормыш үлгесе шушы түгелмени ди җырчы. Уйладык та, мондый сүзләр белән килешми калу мөмкин түгел дигән фикергә килдек. Ә тагын бер төпле фикерен Марат җыр аша әйтергә тели. Ашыкма араны эзергә. Карыйбыз, тыңлыйбыз. Җыйныдың китәргә, яшьләрең күзеңдә, мин генә түгел бит, әрнисең үзеңдә. Әлегә варалар, бер генә адым бит, син минем яшьлектән яраткан ярым бит. Араны эзәргә, эзләмә юлларын, булса да башкалар, алар мин булмамын, мин булмаслар алар, минем күк яратмас, üzülгән аралар, яңыдан ялганмас. Шулай кирәк дисәң, ушлашып китәрбез, син мине, мин сине, бәхетсез итәрбез. Ят ярлар янында, сагынып саргайып, üzülүп ялганып, гомерләр үтәрбез. Араны эзәргә, эзләмә юлларын, булса да башкалар, алар мин булмамын, мин булмаслар алар, минем күк яратмас, üzülгән аралар, яңыдан ялганмас. Без аерылышырга булдык. Мәхәббәт үтте бугай. Елама елыйсың, син шулай теләдең, мин биргән бәхетенең кадерен белмәдең. Дөньяда ярлар күп, сиңа да, миңа да, син булмас ул миңа, ул булмас. Саклаганнарда гына мәхәббәт саклана. Араны эзәргә, эзләмә юлларын, булса да башкалар, алар мин булмамын, мин булмаслар алар, минем күк яратмас, üzülгән аралар, яңыдан ялганмас, üzülгән аралар, яңыдан ялганмас. Иң популяр җырлар исемлегендә чираттагы баскычны яулаган Вадим Захаров өчен авторитеты да, кумиры да, тәнкыйтьләүче мактаучысы да, сүгеп кеше итүчесе дә, куркытып киңәш бирүчесе дә ул әтисе. Ә менә минем күңел түрен һәр вакытта аңлаучы кеше әни ул ди Вадим. Килешми мөмкин түгел. Күктән төшерерлек хак фикерне дә, җан сыкрануларын басарлык җылы сүзләрне дә газиз әти-әниләреннән көтә адәм баласы. Ә хәзер күңел моң көтә, урамнар буйлатып, 13нче урын. Урал
Таралган авыл ишке рәхәткә керәсе килми нинди күңелле өздереп уйный гармуннарыбыз гөрли урамнар бәйрәм шикелле булды бар иде андый вакытлар эх сагындырып калды шул ерак үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармуннар уйнатып үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармуннар уйнатып киң урамнарда тар иде безгә тик ятуларны белмәдек бердә узган чагында гармуннар белән кызлар күзләрен алмады бездән булды бар иде андый вакытлар эх сагындырып калды шул ерак үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармуннар уйнатып үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармуннар уйнатып Хөрмәтле тамашачылар, хәзер мин сезне чит илләрнең зәвыклы романтик урыннары буйлап сәяхәткә чакырам. Чөнки чираттагы клип нәкъ менә шунда төшерелгән. Клипның төп бизәге Азалия Зиннәт. Аның өчен бу дөньяда 3 авторитетлы кеше бар. Әти-әни һәр вакыт минем өчен иң абруйлы олуг кешеләр. Алар фикере барыннан да өстен ди ул. Фикеренә һәм киңәшләренә колак салучы 3нче кеше ул Азалияның сөйгән яры икән. Аларга гына ышанам, аларның сүзен генә тыңлыйм ди җырчы. Менә шушы алтынга тең киңәшләрне тотып яшәгәнгә күрә дә Азалия атнадан атнага яңа уңышларга ирешеп килә. Һәм менә бу юлы ул хит-парадның 12нче баскычында. Ярый, безне чит илләр көтә бит әле. Карыйк тизрәк. Рәхмәт укыйм Ходаема Сине мин гөл ышатам кояшка Син баһадир батырчын иртирмез диңгезләрең илле капитаным Кагыласым минем килә Синең көчле иннәреңә Синең янда сайрар булбулам Синең янда мин шатлыкка тулам Ачулансам көнләшсәң дә Сине үбәсем килә Бару юлны беләсем килә Моңа күңелдән түгелә Бәхетем ул син генә Җаным аям кирәк син генә Азалия Зиннәтне алкышлап озатып калыйк та музыкаль каймак сәхнәсенә эстрадабызның чираттагы гүзәл затын чакырыйк. Люция Мусина да үзе өчен иң дәрәҗәле абруйлы урынга әти-әнисен куйды. Әти сүзе минем өчен гел бер һәм иң мөһиме иде. Әти-әнием фикереннән һаман да куркып торам. Әле дә алар әйткәнне үтәргә тырышам ди җырчы. Бәлки, әти-әни сүзеннән чыкмагангадыр, Люция чын бәхет тәменең нидә икәнен белә. Ул серне сезгә дә чишәшәк хәзер. 11нче урын. Дөньяларны куабыз без куабыз Минә тоткан кебек булабыз Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә Чын бәхет көйләренең тәмен тоябыз Дөньяларны куабыз без куабыз Минә тоткан кебек булабыз Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә Чын бәхет көйләренең тәмен тоябыз
Туйрак йөрми яндагына, ни икәнлеген син аның аңлагына. Шын дуслыкның кадерен белеп саклагына, бәхет сине үзе табар шунда гына. Дөньяларны куабыз без кулабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөрсәк кенә, шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз. Дөньяларны куабыз без кулабыз, менә тоткан кебек булабыз. Җырчыларыбызның фикерен тыңлаган саен, адәм баласы өчен әти-әни сүзенең никадәр мөһим булуына тагын бер кат инана барасың. Менә хит парадның беренче унлыгын ваклаучы Илгәр әйдә, тормыш юлыннан тайпылмыйча, ялгышлар җибәрмичә, дөрес һәм матур итеп яшәү өчен әти-әни сүзеннән генә чыкмаска кирәк ди. Һәм ул тагын булай дип тәстәде. Гаҗәптер, әмма алар сүзен тыңлап эш итсәм, эшләрем гел уңа минем. Киләчәктә үзем дә балаларым өчен шулай абруйлы кеше булырга теләр идем ди ул. Шушы урында җырчыбыз теләкләренә амин дип куйып та, мизгел сыман дип исемләнгән клипны карыйк. Кире акмый шул сулары гомер елгасында, Нигә икән мизгел сыман, үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара. Булыпты еллар, нигә икән мизгел сыман, үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара. Булыпты еллар. Исәнмесез? Ишәмисез? Безне кайчан чыгарасыз? Сезгә әйтмәделәрме? Нәрсә турында? Беләсезме, анализлар бик шәптән түгел. Без үзебезнең кулдан килгәннең барын да эшләдек. Шуңа хәзер бары тик яхшыга өметләник. Яңа ел бәйрәмен якынайтып, кышкы солянкага килегез! Зәйнәп Фәрхетдинова, Айрат Сафин, DJ Радик, Раяз Фасыйхов, Рөстәм Асаев, Иркә, Ландыш Нигъмәтҗанова, Эльмира Сөләйманова, Рамил Галимҗанов, Хәким, Гүзәлия, Илдар Әхмәтов, Айгөл Рәхимова, Динә Рафаэл Латыповлар, Илназ Гарипов, Ләйлә Рөстәм Галиевлар, Дилә Булат Нигъмәтуллина, Чулпан Юсупова, Чәчкә, Рамил Әймәтдинов, Динара Рәхимова, Ленар Белый. Кышкы татарча солянка! 17-18 декабрь, Филармония, 297-43-77. Ул көн якынлаша. 22 декабрь. Пирамида. Халыкара татар җыры эстрада фестивале. Тагын бер адым. 5-196-196. Генераль партнер Татнефть компаниясе. Эх, татарча солянкага килми калмагыз! Алсу Әбелханова, Илшат Хамадиев, Гүзәл Әхмәтова, Хәким, Гүзәлия, Раяз Фасыйхов, Эльмира Сөләйманова, Рамил Галимҗанов, Ландыш Нигъмәтҗанова, Илдар Әхмәтов, Чулпан Юсупова. 4 декабрь Әлмәт ДК Нефтче, 5 декабрь Яршаллы, Сара Садыкова исемендәге мәдәният йорты. Концертның генераль спонсоры Зенит банк группасына керүче Дивон кредит акционерлык банкы. Хит парадта тагын бер баскычка өскәмени кәбирәдә Эльмира Сөләйманова урын алган. Иң төпле, ихлас һәм туры сүзләрне мин фәкать әнием һәм тормыш иптәшемнән генә ишетәм. Бары тик алар фикерен генә тыңлыйм. Башкаларныкын юк дип, әлеге сорауда үз позициясен кырт кистереп җавап бирде җырчыбыз. Без дә җырчыга анык җавап бирә алабыз. 9нчы урын синеке ватнада. Сине яратканны ташлама дип җырлар ул хәзер. Каршы алыгыз. Күпме
Ağlarsın deyip yalğış adamı Sabır deyip ağdan tügeligen Şunda bulgan en zor yalğışım Yüreğimni bölüp sinike Almaştırdım meni başkaga Maturlar bir köp bulsa da ağlar Seni yaratkanı taşlama Bizga әлегенә кушылган тамашачылар, сез музыкаль коймак хит парадын карыйсыз. Без 8-нче баскычка килеп җиттек. Әлеге орын ияләре Рөстәм Ләйлә Галиевлар да үзләре өчен иң абруйлы саналган кешеләре турында сөйләде. Тормышны инде күргән, тәҗрибәле олы кешеләр менә кемнәр фикеренә колак салам инде Рөстәм. Ләйлә өчен исә әнисенең фикере иң мөһим сүзләр. Бала өчен бөтен җанын бирергә әзер кеше кем? Әниләр ди ул. Якыннарыбызның кадерен белеп, матур итеп, сөю назларында яшик дип, кайнар сәламнәргә төреп, җырларын юллыйлар. Карыйбыз. Сұрасалар миннән юлларың авалыр, бармы синең гашык бер ярың? Әллә кайдам сине сайлар идем, әйтер идем ул бит сине җаным. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйгәмгә. Ойламыйча турган минутым юк, аңлата алмыйм җаным хәләтен. Яратырга бары булдыра алам, ә минем юк башка сәләтем. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйгәмгә. Хәзер чыгыш ясаячак җырчыбыз хит парадта иң яшь артистларның берсе. Гадәттә яшь чакта нәкъ менә үзеңә иң хаклы, иң дөрес уйлаучы булып тоела. Яшьлекнең хәсияте шундый. Әмма гаҗәп, Ленар Белый башка фикердә. Әти-әни әйткән сүзләр гел чынга аша. Шуңа да алар фикереннән тайпылмаска тырышам ди ул. Иҗатта исә продюсерым белән киңәшләшеп эшлим ди егет. Дөрес сүзгә җавап юк диләр. Ә хәзер шундый төпләр фикер йөртүче егетнең үзен дә күрәсебез килә. Ленар, бу атнада син 7нче булдың, ә алдагы берничә минут синең иркеңдә. Читләрдә күпме йөрсәм дә, туган якка юк диңенә. Үз илен, үз туган ягын, сагынмый икән кемнән. Сандугачлы, былбыл кошлы, бу минем туган илем. Очар канатлар бирүче, син минем туган җирем. Сандугачлы, былбыл кошлы,
кыйлы, жырлы мұңлы, ей ғазиз туған яғы. Ең шәп клиплар рейтингінің 6-шы басқышында bu атнада Әбри Хәбриев. Минем өчен һәр вакыт үрнәк алырлык иң төпле фикер ияләре укытучылар. Әмма остазлардан да авторитетлырак кешеләр ул, әлбәттә, Газиз әти-әниләрем ди Әбри. Алар тормышта киңәш кенә биреп калмыйча, дөрес, матур яшәүне, нинди генә чакта да чын кеше булып калырга кирәклеген үз мисалларында күрсәтте ди җырчыбыз. Дөньядагы иң изге кешеләр, ата-аналар алдында без баш иябез. Ә чираттагы җыр сезнең өчен бүләк булып яңгырасын. Бу җырыма куштым шишмә моңын, бу җырыма куштым таң нурын, мәхәббәтне куштым аз булса да, сагынуның куштым сабырын. Бу җырыма куштым җилләр шавын, куштым азрак яшен чаткысын. Сөю ләззәтеннән шак-шак кына, сөю газабының яртысын. Яртысын мин сиңа калдырамын, бәлки мине bir şak аңларсың. Минекедәй жаның сызлаганда, син дә бер көярсең, янарсың. Син дә бәлки шул чак тоярсыңдыр, ялгыз янып, ялгыз сөюнеп. Кермә күңелемә, мин бикләндем, уртак бүлдем янып көюне. Каршы алыгыз, хит парадның беренче бишлеген бу атнада Римма Никитина ачып җибәрә. Барча җырчыларга биргән сорауны аңа да юлладык. Авторитет булырлык кешеләр синең өчен кемнәр дидек? Җавап кыска булды. Әнием, тагын бер кат әнием һәм остазым Ринат сабыем. Шундый якын кешеләрем, сердәшчеләрем булуы белән мин бик тә бәхетле дип өстәде җырчы. Артык сорау нигә? Сүз сузмый хәле. Римманың үзен тыңлыйк. Кил син яныма дип җырлар ул хәзер. Ашкына, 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 киле, киле яннарыма, толпына, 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 ыш яннарыма, сөйер булсаң гына җаным килсин яныма. Ашкына, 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 киле, киле яннарыма, толпына, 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 ыш яннарыма, сөйер булсаң гына җаным килсин яныма. Анатам дөньяны мизгелгә, алып кит мәхәббәт иленә. Һич кемдә юк бары без генә, син һәм мин генә. Ашкына, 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 киле, киле яннарыма, толпына, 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 ыш яннарыма, сөйер булсаң гына җаным килсин яныма. Ашкына, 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 киле, киле яннарыма, толпына, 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 ыш яннарыма, сөйер булсаң гына җаным килсин яныма. Янда әти-әниләр, туганнар булганда, кешегә читтән төпле сүзләр эзлисе дә юк. Алар бит инде төгәл киңәш бирүче, чын авторитетлы, абруйлы кешеләр ди. Хит парадның 4нче урынын яулаган җырлы гаилә Рамилә Хәйретдиновлар. Иң туры сүзне дә, иң ихлас теләкне дә якыннарыннан гына ишетәсең бит. Янда андый кешеләр булганда, берәү дә юлдан тайпылмас диялар. Җырлары да бит шулай атала. Янымда син булганда.
Sağanaqday günlərin yerikdə ışqala ap Görməmişkə salınasın yakillərini qışaqlap Xıday bilgən bir siyüne yermiymişkə bülgəlep Sayratı gəlin sayratı bəxit qışın bir gəlep Xıday bilgən bir siyüne yermiymişkə bülgəlep Sayratı gəlin sayratı bəxit qışın bir gəlep Николай Bey, pizza yaratasın mı? Yok la, babayım ölüp yarata. Nikahımızga 40 yıl. Rahmet olun. Ramin, bugün neydi kinali? Canlarıma can öresin, sağışlardan giriteler. Minde seni yaşatırımın, uyudumda irgeler. Ең яхшы клиплар рейтингінің ең қызықлы ілішіне жеттік. Лидерлар ішлігінде кім орын алған екен бұл атнада? Сіз әзір ме? Лайықлы 3-ші орын бұл жолы эстрадыбызның тағын бір жырлы ғойласы Ризат һәм Зинира Рамазановларда. Тұрмыш дилбегесін өз қоларыбызға алсақ та, қоян нишік барасын, әтиәнилер сүзлері кеңешін тыңлап ишетәбез. Ижатыбызда исә юл күрсәтүче ул продюсерыбыз Айдар Абый Тимербаев диләр. Хәзер без әтиәни кеңешләре продюсер фантазиясе һәм Рамазановларның күңел җылысы кушылу нәтиҗәсендә туган иҗат җимешен карап үтәрбез. Җырда җырланасы ялгышлыктан бер үк сакланырга сорый җырчылар. Әллә күзләр тиеп, üzülәме өмет, сабырлыкны каян табарга. Яшын уты кебек, күңелләрне телеп, хыянәтең керде арага. Ничекләр bulasın ulaytı Tüzigəli disin Bergəlləb Əydügün əşini Unutırlıq tügel Xıyanətin Bitul xıyanət Күпләребезнең яраткан җырчысы Гөлназ Сираеваны хит парадның беренче урынынан нибары бер адым айырып тора. Ул да кадерле әти-әнисе сүзләрен беренче урынга куя. Әмма тормышта еш кына тиз карарлар кабул итәргә туры килгәндә, үземә уйларга туры килә. Шулай да андый чакларда да әти-әни теләкләре истән чыкмый ди җырчы. Аның хисләрен сынау җыры бу атнаның көмешен алды. Очраттым сине якты язларда, Дирдең син мине сөю назларга. Ярсу хисләрен ничек аңлатты, Йөрәк сагышын ничек таратты. Син сулар һава, син минем язмыш, Иң татлы бәхет, иң ачы сагыш, Җәй уртасында суыкканда
қандай қырау. Бұл хислер менің ең ауыр сынау. Сен солар қауам, сен менің язмыш. Ең татлы бақыт, ең ащы сағыныш. Жай ортасында суық қандай қырау. Бұл хислер менің ең ауыр сынау. Сен янда шақта тыным қысыла. Янда болмасаң сен алышыма. Ақылым дәшә болды тоқтады. Жаным исә сенсіз тұра алмай. Ақырынлап атлый торгач рейтингның иң югары ноктасына да менеп җиттек. Беренче урын. Бу атнада лидер исеменә Рифат Зарипов лайык булды. Авторитет дигән сүз ишетүгә беләсезме ни диде ул? Әти-әнием минем өчен иң беренче чиратта. Аннан туган абыйларым. Менә әлеге кешеләр сүзләрен колакка киртләп куям ди ул. Тагын республикабызның беренче президенты Минтимер ага Шәймиевның да сүзләре үрнәк алырлык киңәш бит. Күпме мәгънә салынган аларга ди җырчы. Юмор остасы буларак иң ахырда ул булай дип тәстәп куйды. Мин бит үзем дә хәзер авторитет. Хәтта кайвакыт абыйлар да киңәш сорап килә ди Рифат. Татар юрап китерә ди. Абруйлы беренче урының белән котлыйбыз сине. Ә хәзер рәхим ит. Сәхнә синеке. Ялкынында мәхәббәттең янам дөрләп, яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп, бары син дип яширәк. Күз сал миңа, өметләр бир тартыла бит жаным сиңа. Сөюләренең алып мен син күкләреңә. Шакыр мине йөрәгеңнең төрләренә. Ялкынында мәхәббәттең янам дөрләп, яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп, бары син дип яширәк. Ялкынында мәхәббәттең янам дөрләп, яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп, бары син дип яширәк. Кадерле тамашачылар, үзегез дә ишетеп тордыгыз. Җырчылар өчен абруйлы саналган кешеләр турында сораганда, һәрберсе дә беренче урынга әти-әнисен куйды. Әлеге изге кешеләр каршында без һәрберебез бурычлы. Шушы көннәрдә илебездә бит әле әниләр көнен билгеләп үтәләр. Бу атнаның иң тәмле музыкаль каймагын сезгә дип әзерләнгән җылы бүләк итеп кабул итеп алыгыз, кадерле әниләребез. Җырларны бергә туплап, сезгә җиткерүчесе мин Гүзәл Зиятдинова булдым. Яңа очрашуларга кадәр ничек әле? Сагынып торыгыз.